Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачылар. Моң сандыгы сәхифәсе төрки булган милли музыка уен кораллары белән таныштыруны дәвам итә. Һәм без бүген сезнең белән Хакасия халкының Шатхан исемле музыка уен коралы белән танышырбыз. Әйдәгез башта Хакасия Республикасы белән танышып китик. Хакасия Республикасы ул безнең урта Россиядә урнашкан, Төньяк Сибирдә Саян Алтай таулыгында урнашкан. Анда Енисей елгасы, Абакан елгасы ага. Шулай ук Абакан хакасларның баш каласы булып санала. Бер яктан Алтай Республикасы, Тыва Республикасы булса, икенче яктан Кемерово һәм Красноярск өлкәсе чиктәш булып тора. Инде республика бик кызыклы республика. Зурлыгы белән безнең Татарстан белән бер чама булса, зурлыгы анда нинди генә ландшафтлары юк. Анда урман да бар, тайга, анда тау да бар, анда дала да бар, хәтта ярым чүл да бар. Күрәсезме, нинди кызыклы андагы матур табигать. Кош-кортлар, хайваннар барса бар, һәм инде анда табигать искиткеч матур. Хәтта шунда барасы килеп китте. Инде әйдәгез хакасларның яраткан борынгы уен корал турында, Шатхан исемле уен корал турында сөйләшеп алыйк. Шатхан ул озын тартмага охшаган кыллы чиртмәле музыка уен коралы. Хакасиядә ул иң борынгылардан саналына, иң яраткан уен коралы саналына. Чөнки әйтергә кирәк, хакаслар алар үзләү белән җырлыйлар, кизләү диләр, үзләү диләр, тамак белән җырлау дип атала. Хакаслар үзләре тамак белән җырлауны әйтәләр хайлау тамак белән. Андагы халык җырчыларын бездә шишәннәр дип аталса, халык җырчыларын анда хайджи дип атыйлар. Менә димәк, Шатханда хайджи уйный. Һәм анда җырны атап йөртәләр тахпак яки тахпакчы, хайджи, шатханчы дип атап йөртәләр. Менә шундый төрки кызыклы телләр. Әйтергә кирәк, Хакас халкы ул төрки телле халык. Гомумән әйтергә кирәк, Алтай халыклары иң борынгы төрки телгә ия халыклар. Шатхан исемле уен коралы бу безнең татарларда, башкортларда, казакларда булган, бездә ятаган дип атыйлар. Казакларга җитаган уен коралының якын төрдәше була. Аларның тамыры бер дип әйтергә кирәк. Уен коралын ясыйлар нарат агачыннан, әрбәт агачыннан ясыйлар. Тулайым бер агач кәүсәсеннән кисеп ясалынган элек. Бүгенге көндә инде агач кисәкләреннән, такталардан җыеп, беркетеп ясыйлар бу уен коралын. Аннан соң әйтергә кирәк, бу уен коралының кыллары элекке вакытта 3-4 булган. Бүгенге заманда инде 6-7 кыллы музыка уен коралы кулланалар. Элекке вакытта атның ялыннан эшләгән булсалар кылларын, бүгенге заманда металлдан ясыйлар. Бүгенге көндә 14 кылга кадәр җиткән шатханнар бар хакасларда. Әйдәгез хәзер сүздән музыкага күчик. Бездә кунакта Хакас егете, ул безнең Казанда узган Шәрык базары беренче фестивальдә катнашучы егет. Ул безгә бүген Шатханда уйнап күрсәтер. Үзләү белән, димәк, хайлау белән. Аның исеме Салгын Камат Хасха. Аны Камат дип кенә йөртергә дә була. Әйдә, Камат, рәхим ит, Шатханда уйнап күрсәт. Кызы паспанақ тасқыларынан, ел біріс жүрген көк сынарынан, кешік солар маңзыра пенчелер. Халын
тайгаларынан өтүрө улуктастарга ургонуп кичик суулар берекшелер Шалбы күскү сомган агван суны айланып акан илбе көзү соян тагларын жешол салыпшы Шалбы күскү сомган агван суны айланып акан илбе көзү соян тагларын сыйбап турчу соян тагларын жешол салыпшы